Көннәрдән бер көнне пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Гали кәрәмәллаһу вәҗһәһүгә, Я Гали, бүген өстәл әзерләп, Бәни Һашим һәм Габдеманаф кабиләләрен чакыр. Килсеннәр һәм Аллаһы Тәгаләнең боерыгын ишетсеннәр, диде. Гали кәрәмәллаһу вәҗһәһү өстәл әзерләде. Зыяфәте бу иде. Бер куй әзерләде һәм берничә хөрмәне кәсәгә салып куйды. Барча Бәни Хашим кабиләсен һәм Габдеманаф кабиләсен өндәде. Килделәр. Шул кадәр халык җыелды ки, хисабын бер Аллаһ белер. Мәккә олылары Әбу Талиб, Габбас, Хәмзә, Әбу Ләһәб, Габдеманаф угыллары белән барчасы килделәр. Шул аз гына тәгамны алларына китерделәр. Мөшриклар ул аз гына тәгамны күреп, бер-берсенә караштылар. Шыпырт кына үзара сөйләштеләр. Һәркем ризыкка кул сузып бер өлеш алыр иде. Аның урынына ун өлеш пәйда булыр иде. Бер хөрмә алсалар, урынына ике хөрмә пәйда булыр иде. Ашаган саен ул ризык арта иде. Алларындагы тәгам бер дә кимемәде. Шул кадәр ашадылар ки, барчасы туйдылар. Ни кадәр туйганчы ашасалар да, кәсәдәге сөт һәм хөрмә кимемәде. Шул килеш калды. Мәҗлестәге халык барчасы гаҗәпкә калдылар. Кәферләр вә монафиклар бер-берсенә карашып тордылар. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам сүз башламас борын Әбу Ләһәб, күрдегезме? Мөхәммәд бүген сезгә үзенең сихерен күрсәтер өчен чакырды, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам игътибар итмәде. Бер сүз дә әйтмәде. Алар чыгып киттеләр. Янә бер-ике көннән соң Гали кәрәмәллаһу вәҗһәһүгә тагын боерды. Шулай ук өстәл әзерләде. Мәккә олыларын һәм шул ике кабиләне чакырды. Килделәр. Ашадылар. Эчтеләр. Бая әйткән кебек булды. Тәгамнән соң пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам аягүрә басып, Әй минем агаларым, минем кардәшләрем! Белегез ки, Аллаһ Тәгалә сезгә вә барча мәхлукатка мине пәйгамбәр итеп җибәрде. Сезләргә вәҗиб, Аллаһ Тәгаләгә вә миңа иман китерегез, потка табынмагыз. Җәннәт эчендә мәңге рәхәт кылырсыз вә җәһәннәм утыннан котылырсыз дип күп сөйләде. Кабул итүче булмады. Әбу Талиб, әйткәнеңне ишеттек, белдек. Без һәм фикер киңәш итәрбез дип әйтте. Гали кәрәмәллаһу вәҗһәһү, Йә Расулуллаһ, болар сезнең сүзегезне кабул итмәсәләр дә, мин кабул иттем, сиңа иман китердем, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам, Син миңа иман китердең, барчасыннан олуг булдың, дип әйтте. Көннәрдән бер көнне пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам түбәндәге аятны укыды. Әй кәферләр! Сез үзегез һәм сез табына торган потларыгыз җәһәннәм утынны булачаксыз. Моннан соң кәферләр бик рәнҗеделәр һәм Әбу Талиб янына килделәр. Алар: "Я Әбу Талиб, кардәшеңнең угылы Мөхәммәд үзеннән бер дин чыгарды. Ул ни сөйләсә дә сөйләде, синең хәтерең өчен сабыр иттек. Безне сүкте. Динегез батилдер сезнең, диде. Безгә һәм олыларыбызга җәһәннәм утыны булачаксыз, диде. Сабыр иттек. Инде тәңреләребезне сүгә башлады. Монда сабыр итеп тора алмыйбыз. Үзенең дине һәм тәңресе белән үзенә оеган кешеләре белән ни итсә дә итсен, теләсә нишләсен, әмма безнең тәңреләребезгә тимәсен. Юкса, синең хәтереңне калдырырбыз, диделәр. Әбу Талиб пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәламне чакырып әйтте: Әй углым, күрәсең, бу халык ни сөйли? Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам: Минем белән алар арасында шуннан гайре нәрсә юк ки, мөселман булсыннар. Шул очракта Аллаһ Тәгалә алардан разый булыр. Тәнемдә җаным бар чагында, боларны дингә өндәвемне дәвам итәчәкмен, дип әйтте. Әбу Талиб моңа каршы, Валлаһи, әй Мөхәммәд, әгәр Корәеш кавеменең үпкәсеннән гарьләнмәсәм иде, иман китерер идем, дип әйтте. Әбу Талиб картлык вакытында аталары вә бабалары динен ташлады, дип әйтерләр. Һәркайда мине сөйләрләр, миңа гарьлек килер. Беләмен ки, син хак пәйгамбәрсең, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам бу сүзгә шат булды.